ел бергә сез гомер иттегез, авыр юлларны бергә үттегез. Барысы да уртак булды, кайгыларны бергә җиңдегез, бер шатлыкны ике иттегез. Барысы да уртак булды, кайгыларны бергә җиңдегез, бер шатлыкны ике иттегез. Алтын туегыз бик мөбарәк икән, табыннарыгыз түгәрәк икән. Гомер юлларын кичкәндә сүрелмәслек хис кирәк икән. Аны саклар көч кирәк. Поездку вот за нашу команду. Наверное, хочется выделить одну нашу семью, которая всегда участвует вместе с нами, активно. Но активно они не только с нами, они активны в любви друг к другу 50 лет. Вот. И поэтому хочется сказать Фарид Абей и Расимапа. Вы вместе 50 лет, и как прекрасно. В семейной жизни юбилей, сберечь смогли вы свое счастье. Любовь теперь пусть будет у вас еще сильнее. Поэтому вам здоровья, милости Всевышнего Создателя. Когда мы позвали на мероприятие, говорят, ну наше, говорит, свадебное путешествие, может, не поедем. А все же потом сказали, нет, говорит, свадебное путешествие в 50 лет только начинается. Поэтому вот они сегодня выбрали день, у них 50 лет совместной жизни. Поздравляем! Рәхмәт. Поздравляем! Знаете, вот тут подарки есть. Они видели, потом хотели. Видели. Надо достать. Очень трудно доставать. Е, е, е. От всей души поздравляем молодую пару. Күрсәт әле нинди, ну-ка, ну-ка, күрсәт С әле. вечной любовью. Вот так. Посмотрите. Рәхмәт инде сезгә. Еще менә монысы да бар, по-моему. Түбәтәе дә бар. Түбәтәе дә бар. Рәхмәт, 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 рәхмәт. Тапты бар әле. Ага. Еще менә. Знаете, Бабызны Аллаһ Субхана ва Тәгалә сезне таныштырган, сезгә өлфәт мәхәббәт биргән, сезгә шул хәтле матур иттереп яшәргә, шундый бер-берегезне сөеп, бер-берегезгә ишетеп, тыңлап яшәргә Аллаһ Тәгалә гомер биргән. Менә шушылай уза гомерләрегез аккан су кебек. Уза шул гомерләрегез искән җил кебек. Көннәр, төннәр, айлар үтә тезелеп. Шулай да гомер агачыгызныкы яфрагы бик күп булсын. Менә шуны әйтәсем килә. Шушы Амин, гомер амин. агачыгызны күп итеп булып, Аллаһ Субхана ва Тәгалә сезгә исәнлектә, саулыкта, сәламәтлектә, тынычлыкта, татулыкта яшәргә насыйп итсен. Амин. Бала кайгыларын күрсәтмәсен, кайгы-хәсрәт күрсәтмәсен. Я Раббым, без сезне шул хәтле яратабыз, без Рәхмәт. сездән пример алабыз. Исән булыгыз, сау булыгыз. Шушылай бергә дәвам итеп, матур иттереп, тормыш корырга, яшәргә насыйп итсен. Шундый сезнең зур ихтирам, ихтирамга лаек дип үземне исәпләмәйдер идем. Әлбәттә, миңа бик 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 шатлыклы хәл. 2 май безнең өчен ул 50 ел яшәгән гомер. Шул датаны сез шулай матур итеп, безгә бүләкләр биреп, кирәкмәс иде. Ну, барыгыз да рәхмәт, рәхмәт сезгә бик зур. Мин тагы да нәрсәгә шатланамын. Менә Рәсимә укыган группада Зәвия ханым алып бара. Анда чын татар группасы. Мин беләсез инде үзем татар милләтпәрвәр кеше буларак, андый группаларны бик яратамын. Сезне барыгызны да яратамын. Рәхмәт сезгә барыгызга да бик зур итеп. Ә без дә әйтеп бетермәдек әле. Фәрит әфәнде быел хаҗга барачак. Аллаһ Тәгаләнең ярдәме белән. Хаҗ, хаҗ гамәлләре кылып кайтырга. Аллаһ Тәгалә аңарга рәхмәтле юллар бирсен. Менә монда тагын баручылар бар. Бергә бергә шатланышып, менә шул хаҗ гамәлләрен үтәп. Әү. Рәхмәт. Рәхмәт бик зур. Кадерле дин кардәшләрем, менә шушы аларның күркәм шушындый бәйрәменә туры китереп, Аллаһ Тәгалә Фәрит әфәндегә быел путевка да бүләк итте. Менә ул хаҗ гамәлләрен кылырга Мәккәгә юнәләчәк март май азагында. Шушы Свердловск өлкәсендәге, Екатеринбург өлкәсендәге дип шәһәрендәге яшәгән кешеләр белән бергә хаҗ гамәлләрен үтәргә чыгачак. Без хәзер сезнең белән барыбыз да аларга изге догалар кылыйк. Һәр көнне намазлардан соң. Аллаһ Тәгалә аларның хаҗларын кабул итсен, гөнаһларын гафу кылсын, балалары, оныклары иманда, исламда, ихсанда булсын. Аллаһ Тәгалә гел изге теләкләребезне генә аңарга җиткереп торсын һәм җиңеллекләр белән үтеп, безгә шатлыклы хәбәрләр алып, безгә дә шундый матур сәламнәрне Мәккәдә кайтарып тапшырырга насыйп.